Ленин исемендәге мәдәният йортында ел укытучысы бәйгесенең бүләкләү тантанасы узды. Әлеге чара турында хәбәрчебез Искәндәр Гыймалдинов репортажы. Әзерләнү, йокламыйча үткән төннәр, барысы да артта калды. Бүген иң әһәмиятле көн. Бар катнашчылар әлеге исемгә лаек дисәк тә, бәйге шартлары буенча берсе генә ел укытучысы исемен яулый. Бүген көндә замана алга бара, балалар, укучылар заманча итеп дәрес бирүне телиләр. Һәм укытучы да алардан артта калмаска тиеш. Һәрдаим үз өстендә эзләнергә, үзен үстерергә тиеш. Әлеге бәйге укучылар өчен бик әһәмиятле. Анда төрле елларда җиңү яулаган укучылар да килә, тәҗрибә уртаклаша. Соңгы 10 елда бу конкурста инде булса шундый эксперименталь үзгәрешләр дә кертелде, карадылар, кайсысы яхшырак эшләй, кайсысы бәлки эшләмидер, һәм шуңа күрә аны гел теге үзгәрми торган конкурс дип әйтеп булмый. Укытучылар укучыларына да белем бирә, үзләре дә бер туктаусыз гыйлем туплый. Бу бәйгедә алар бер-берсеннән тәҗрибә ала. Алар барысы да сәхнәдә менергә, лаеклы итеп рәхмәт сүзе ишетергә, чын мәгънәсендә лаеклы кешеләр. Менә без алар белән сөенәбез. Тел булганда, укытучыларның карашлары шундый яхшы булганда, безнең телебез дә, милләтебез дә, гомумән гореф-гадәтләребез дә сакланырга чын мәгънәсендә нигез бар. Узган ел билгеле сәбәпләр аркасында ел укытучыларын тантаналы котлый алмаганнар иде. Быел күрәсең бик тансыклаганнар, Ленин исемендәге мәдәният йортының залы шыгрым тулы иде. Искәндәр Гыймалдинов, Тахир Хәсәнов, Татарстан яңалыклары.